Бүген Татарстанда рәсми мәгълүматларга таянсак, 629 мәктәп үз укучыларына татар телендә белем бирә икән. Шактый зур саннар. Соңгы елларда бераз кимесә дә, әмма һәр хәлдә татар милли мәгарифенең бу иң зур таянышы, аның алтын баганасы дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Нәкъ бу мәктәпләрдә бар фәннәрне дә татар телендә укып, туган телендә тәрбия алып, халыкның гореф-гадәтләрен өйрәнеп, саклап, халкыбызның өметен акларлык, аның киләчәк зыялыларын үстерәләр дип мәктәпләр эшләп килгән район мәгариф идарәләре башлыклары Казанны ышандыралар. Һәм бу ышаныч шуның кадәрле көчле, тотрыклы ки, хәтта бу саннарның дөрестлеген, төгәллеген капшап карарга да базмыйбыз. Калыплашкан системаны какшатырдай төрле бәйләнчек фикер-микерләрне шулда ук куалап җибәрәбез юк. Бу мәктәпләрнең әле барлыгына, халык алдында үтәгән максат бурычларының тугрылыгына ышанмаска хакыбыз юк. Чөнки өмет ул иң зур юаныч. Һәр адымның, һәр заманның үз әҗире. Бу бина 90-чы елларда зурдан кубып, җәелдереп, татарларның язмышын, билгеләнешен, киләчәген үзгәрткән, фикерен, гамәлен яңа үрләргә күтәргән, өмет чаткысын кабызып җибәргән татар милли хәрәкәтенең материаль бер чагылышы. Түбән Каманың үзәк бер җирендә, төп мәчет каршысында салынган, кайчандыр татар гимназиясе атамасына лаек булган бу уку йортында әле дә шул данлыклы чорның тонык бер шәүләсе йөргәли. Әмма 30 ел элек халык зур тырышлык белән яулап алган бу казанышларның бүгенге торышы, хәле сыйфаты уфтануга, әрнүгә калырлык кебек. Гимназияның татар дигән атамасы рәсми статусын югалтып, халык телендә генә калып бара. Салынганнан бирле ремонт базар күрмәгән, бүлмәләрендә җилләр уйнаган бу уку йорты бүген шактый таушалган, кыйшайган, тутыккан күркәм йөзен, хәтта саф һавасын югалткан, һәм бу ни аяныч читләтеп әйтү генә түгел. Гимназия дип авыз тутырып сөйләнгән уку йортының бүгенге торышы татар милли мәгарифе өлкәсендә җиң сызганып, җир тырмашып, зур хезмәт кылганнарның ихлас ниятләрен кайтарырлык. Әмма көн күреш мәшәкатьләренә, авырлыкларына карамыйча, бу уку йортына әле дә татар телендә укытырга ниятләгән ата-аналар үз балаларын китерә. Бу уку елында биредә 1167 бала белем алачак. Бу санның яртысы диярлек башлангычлар. Һәм иң мөһиме, гимназия аның җитәкчелеге инандырганча үзенең тарихи традицияләренә әле дә тугры булып кала икән. Biz ayırım bir dünya kebek indi ayırım bir nişik diп әйтем, тормыш безнең гимназияда. Чөнки безнең балаларыбыз милләтнең асылы, затлылары, зыялылары булып үсәргә тиеш һәм без аларга шушындый тәрбиядә бирәбез. Моның өчен китерәләрме инде ата-аналар монда? Әйе, чөнки бездә тәртип. Хәер, горурланырлык эшләр чыннан да бихисап. Милли мөхиттә милли тәрбия алган балалар йөзгә кызыллык китерми. Укулары да сокланырлык. Узган ел гына гимназияне тәмамлаган 67 бала арасында 19-ы түшләренә медаль тагып чыкканнар. Әмма ни сәбәптер татар рухында үскән һәм табигый ки татар телендә белем алырга тиешле булган укучылар арасында ник берсе үз туган теле буенча имтихан бирсен. Һәм бу татар зыялыларын үстерәбез дип мактанышкан татар мәктәбе өчен бик тә сәер күренеш. Татар телендә фәннәр укытыламы сездә? Татар телендә фәннәр укытыла, әмма 100% дип әйтмим, чөнки мин аны алдалый да алмыйм. Әмма иң ничек дип әйтим, татар баласына бер генә укытучы да
география дәресенә керәме, биология дәресенә керәме, ул садитесь дип әйтми. Утырыгыз, балалар, дәресне башлыйбыз, дәфтәрләрне ачабыз дип әйтә. Әмма безнең 50-гә 50. Татарчада, русчада терминология русча бирсә, башкасын татарча бирә ул. Дәфтәр тышына да татарча яздыра, башкасына да алар, ничек дип әйтим, татар теленнән китмиләр. Ягъни бер юнәлештә эшлиләр. Биология дәресендә укытучының ике телдә дә материалны аңлатуы бәлки чыннан да бу заманның күркәм бер гадәте булып керер. Ләкин бу гадәтнең ни кадәр гадәти күренеш икәнлегенә генә ничек ышанырга? Рус дәреслекләреннән укып, җитеп ашкан дәфтәрләргә рус телендә язып укылган фәннең ике теллелеге бик тә чамалы күренә. Әмма мәктәптә 25 ел хезмәт иткән, кайчандыр коренне тамыр, стебельне сабак, күзәнәкне клетка дип өйрәткән укытучының йөрәк әрнүен кем аңласын? Тамырның тамыр икәнен белергә тиеш. Татар баласы булгач, инде татар билгеләмәләрен белергә тиеш. Исемен билгеләмәсен белеп бетермәсә дә, исемен хотя бы белергә тиеш. Дәреслекләрне инде рус телендә аласың. Рус телендә. Татар телендә юкмы дәреслекләр? Килми мәктәпкә? Килми. Күптәннән килми, кайчаннан бирле килми башлады? 25 ел укытасыз бит. Олданрак бар иде, менә хәзер соңгы елларда юк инде. Алмый башладыгыз инде. Бу нәрсә белән бәйле? Аны әйтә алмыйм инде. 25 ел элек сез биологияны ни телдә алып бардыгыз? Татарча. Татарча. Мин үзем татар мәктәбен бетердем, 5 ел университетны укыдым и татарча дәрес бирә башладым. Рәхәт идеме эшләве? Бик рәхәт. Үзебезнең туган ана телендә әйбәт. Балалар хәзер бәләкәй йөрәк балалар бит татар телле балалар. Бераз ничек дип әйтим? Кимеп бара. Кими бара. Әмма гимназиягә килгәндә аларны әгәр мин алмыйм икән бүген сез татарча начар беләсез диеп, мин аны рус мәктәбенә озатам. Рус мәктәбенә киткән бала, обрусившийся татарга әйләнә инде ул. Без тагын бер татарны югалтабыз дигән сүз. Аларның үз сүзе сүз, үз хәлләре хәл. Татар мәктәпләренең телен үзгәре җилләре кубарып, үзгәртеп бара. Узакламый бу уку юнәлеше буенча галимнәр фәнни диссертацияләр язачак. Татар рус телендә яртылаш, сиңа да миңа да яраклы белем бирүче Түбән Каманың әлегә хәтле милли дип йөртелгән уку йортларының мондый үрнәк дәресләр күрсәтүдә тәҗрибәсе зур шул. Әмма ахыр чиктә бу тотрыксыз бизмәннең кайсы якка авышачак икәнен күрәзәлек итәсе юк. Мин монда үз вакытында шул 68 елларда әни шушы мәктәпне бетергән. Мин укыдым, минем иптәшем укып чыкты шушында, минем кыз укып чыкты. Традиция, мен малай да хәзер 7нче сыйныфта шунда укый, һәм гаилә өчен традиция булып калды, шунда балаларны биреп, шунда укытып, шунда үстереп, тәрбияләп чыгарырга. Әйтегез, ләкин менә бу традиция булса да барыбер ниндидер теге чор алмашынуын сез сиземлисезме, юкмы? Сизем бар, татар теле югалып китте. Ул теге өйдә сөйләшү калды. Гимназияларда бит без укыганда бит рус телендә татарча, математикада татарча. Кайчандыр Түбән Кама ярчаллы төзелеш гигантлары тирә-як аулары халкын байтак кына суырып ала. Ул данлыклы чорларның искә алырдай фотосурәтләре әле дә 1965 елда үз ишекләрен ачып җибәргән шәһәрнең беренче татар мәктәбенең тарихи музеенда сакланып килә. Бу мәктәпнең тарихы татар халкының тарихы белән аваздаш. Ул да гаять зур, аяныч, каршылыклы, данлыклы. Советлар заманында бердән-бер татар мәктәбе урнашкан бинаның яртысында коррекцион мәктәп балаларын утырталар. Әйе, хәер, бүген мондый укыту алымын инклюзив укыту дип йөртәләр. Нәкъ шундый ук алымның асылын акыллары ягыннан шактый үзенчәлекле балалар белән күршелек иткән татар балалары бик яхшы сынаган була. Бу гомумән Совет дәүләтенең ул елларда милләтләргә, аларның мәгарифенә, киләчәгенә карата бер мөнәсәбәтнең чагылышы. Кабатларга гына язмасын. Менә без дәресләрне бетергәч өйгә кайтайык, автобуста трамвайда.
татарча сөйләүчеләр вакытта катырак. Татарча сөйләсәң, сиңа бармак тотып күрсәтәләр, татарлар дип. Түбәнсетеп карау бар идеме, юкмы мәктәпкә? Гомумән мәктәпкә менә татар мәктәбе буларак. Без бару үзебезнекен жаклыйк. Бару килеп анда мәктәп кырыенда андай бәләкәй чакта бит төрткәләшәсең, инде бар андый чаклар була. Без бару үзебезнең Үҗәтлегегезне саклап бару үзебезнекен сакладык. Татар телендә, татар малайлар икәндә, авыл малайлары булсак та. Әмма совет заманы мәгариф системасында бодай арасындагы солыдай булган татар мәктәбенә 90-нчы еллар яңа бер сулыш өрдерә. Ул шәһәрдә иң беренче булып татар гимназиясе статусына ия була. Уку-укыту системасы яңа, алгарышлы алымнар ярдәмендә туган телендә бөтен фәннәр белән беррәттән психология, педагогика, этика кебек заманча фәннәрне иске татар имләсе, төрек, гарәп телләрен өйрәнә башлыйлар. Без шуннан өйрәнеп калдык. Гарәпчә язырга, укырга шулай. Иске имлә булган иде. Иске имлә, татарча. Ул гарәпчә теге Коръән укыту түгел, именно менә нигә Гарәп графикасын язу, хәрефләрне өйрәнеп язырга, укырга. Без килә идек, без үзебезнең дәфтәрдә язайык, дневникта гарәпчә исем фамилия язган чакларда булды, Ну, әйтегез, менә ул заманнарны нинди хис тойгылар белән бүгін искә аласыз? Ул аласыз? бик кызык, бик кызык. Без күңелле яшәдек. Сез бит югалып калмагансыз, әйеме? Чыктык, Мин менә 3 дипломым бар, 2 университет, 1 техникум алмаган бит. Татар теле, татар малае, татар егете. Авылдан килеп чыккан егетләр шу мәктәпне битеп чыкканбыз, барыбыз да. Йыллар сулар кебек акты. Аның белән татар мәктәбенең данлыклы тарихы да юылды, китте. Бүген гимназиядә татар телендә ни бары берничә фән калган. Ул да булса, хезмәт дәресе, технология, физкультура, нәкъ тел үстерүгә кирәклесе генә калган бит. Татар телендә укытырга гайрәтләре булмаса да, туган телендә камил дәрәҗәдә һәм әдәби сөйләшергә өйрәтерлек мәктәпнең көче бар кебек. Курка шүрли яшәп яткан мәгариф системасының каршылыкларыннан үркеп утырган заманнарда биредә татар теленә һәм әдәбияткә 5 сәгать калдыра алганнар. Республика күләмендә дә мондый мәктәпләр саны бик аз. Шуның 3 сәгате дәүләт биргән мөмкинлек, 2 сәгатен мәктәп хисабыннан алганнар. Заман кушкан таләпләргә нәрсә генә булса да без аңа җавап бирергә тиеш. Һәм инде без кемнедер узып нәрсәдер ала алмыйбыз. Һәм шушы заман кушкан безгә нәрсәдер эшләргә кирәк икән, димәк без аны үзебезчә ничек булдыра алабыз, шулай без аңа яраклашабыз. Безнең билингваль менә юнәлеш, безнең һәрбер укытучы русча да, татарча да белә. Без инде теге авылдан килеп укытырган балалар да бар, аларга да аңлату өчен дә менә безгә рус телендә камил белергә кирәк, татар телендә әйбәт белергә кирәк име? Болай инде дәресләр рус программасына төзелгән. Чоң сугарга инде соңарды кебек. Татар мәктәпләре дә кичә бүген үзгәрмәде. Соңгы 5 елда аларның күбесенә милли мәгариф өлкәсендәге реформалар җитә калды. Безнең елгыр юкка барга өлгер шул. Каршылыкларга, авырлыкларга тартынмыйча, бер җаен эзләргә ашыкмыйча, уку-укыту рәвешен, телен рус теленә күчерделәр дә бетерделәр. Һәм бүген тирә-якны кузгатып, кулларны шәбәкләп, саннар белән өметләндереп торырдай вакытмы? Бүгенге көндә Түбән Кама муниципаль районында безнең 6 мәктәптә туган телдә белем алалар фәннәрне. Шуның шәһәрдә ничәсе? Шуның 2се шәһәрдә. Бу 2нче һәм 1нче татар гимназиялары. Тулаем алганда инде безнең балалар әзелгәрәк үсеш бар. Чөнки ул тиз генә үтә торган процесс түгел. Әлеге 13% булса, хәзер быел 15%-ка мендек. Быел инде тагын менә яңа уку елы башланды. Хәзер мәгълүматларны җыячакбыз һәм инде анда яңа цифрлар безнең барлыкка чыгачак. Барлыкка киләчәк, шуңа күрә әкрен генә без вак-вак кына атлап, әкрен генә үсеш кичерәбез. Кайсы тарафка таба үсеш кичерүен район мәгариф идарәсе башлыгына төгәйнлисе генә калды. Әмма түрәләр үз районында татар телендә белем алуның бик тә чамалы булуын ни сәбәптер абайламыйча калганнар. Укыту булмаган очракта мәктәпләрне татар дип ничек санарга? Хәер, безгә моның өчен акыл өйрәтәсе юк. Өмет ул иң зур юаныч. Әмма Түбән Каманың татар телендә белем бирү күрсәткеченең Казанга барып ирешелгән рәсми 13% да тормыштагы реаль саннарга туры килә микән? Сорау зурдан шул.
шигърият белән тулган илаһи җирләр, табигатьнең гүзәллеге белән шулганган атаклы Ташлык авылы, татарларның тарихи, милли үзәге, әдәби бишеге, халкыбызның яраткан уллары Рәзил Вәлиев, Алмаз Хәмзиннең туган үскән җирләре. Ике чордаш, ике классташ әле дә кул кушып, билләренә таянып ятмыйлар, үз авылдашларының күңелен күтәреп, бөтен эшне башлап йөрүчеләр дә алар. Яшьләрчә шыж-выж Казаннан ук кайтып авыл тормышын җанландырып, төзәткәләп, вакыт-вакыт яшьләрне дә иманга китертеп торалар. Сабантуйлар, урамнар концертлары, үлемсез полк акцияләрен уздыру дисеңме? Авылда яңа клуб бинасын, мәчетен, китапханәсен, балалар бакчасын төзүдә дә бу билгеле авылдашларының өлеше зур. Татарча өйрәнсен иде диеп безгә китерәләр. Башта менә балалар бит безгә яшь ярымлыкларда килә. Яшь ярымлыклар килә, алар бездә татарча өйрәнеп, татар мөхитендә үсеп, аннары гына китәләр әтиәниләре өйрәнгәч, бер телне ныгытып өйрәнгәч, алар уже бүтән бакчаларга, Бүтән мәктәпкә китәләр. Мәктәпкә китәләр. Кызганыч түгелмесең дип сорыйм. Ну нишләйсең инде? Ну кызганыч бит инде. Ну Шундый матур балаларыгызны, шул хәтле азапланып, телгә өйрәтеп. Нигә без бит аларны өйрәтәбез? Сез өйрәтәсез. Без өйрәтәбез. Әмма аның дәвамы бармы соң? Дәвамын булыр дип ышанып калабыз инде. Бүген биредә 30дан артык бала тәрбияләнә. Аларның һәр берсен туган телендә укытып, тәрбияләп, зур юлга, мәктәпкә әзерлиләр. Мәктәпнең нинди телдә булырга тиешлеге турында әйтеп торасы юк кебек. Һичшиксез ул татар мәктәбе булырга тиештер. Ташлыкның үзендә мәктәбе булмаса да, шагыйрьләр үстергән җирлектә, шагыйрьләр укыткан тарихи мәктәп бар. Ул 2 чакрым ераклыктагы Шингәлче авылында урнашкан. Бүген биредә 78 бала белем ала. Күрше 4 авылдан, шул исәптән Ташлыктан да балаларны китереп укыталар. Соңгы елларда Шингәлче җирлеге халыкка бик тә байыды. Шәһәрдән кеше агыла да агыла. Халыкның саны инде 3000гә җитеп бара. Әмма бу чуар 7 ят белән тулып торган заманнар чит төсләр, чит авазлар белән тулган шул. Сез нинди вариант сайладыгыз? Рус мәктәпләргә. Ничек рус мәктәпләргә? Сез бит татар мәктәбе. А нинди вариант ул? Икенче? Бишенче. Бишенче? Бишенче вариант ул безнең. Рус мәктәпләре өчен. Ә моны ни өчен сайладыгыз? Ну, чөнки менә опять-таки ата-аналар каршы. Татар теле дәресләренә каршы. Әтиәниләрне чакырдым, бөтенесе дә каршы татар теле. Аңлыйсызмы? Нигә сез татарча укытасыз, татарчалар белмиләр, шуңа күрә без руска күчтек полностью. Но управление образования да без татар мәктәбе дип барабыз. Хәер, бу җирләр кайчандыр әвәрә килеп яшәгән дә, җигерсезләнеп калып бушаган. Татар мәктәпләренең телсез калуында, күздән ышкынуында кемнән гаеп эзләргә? Аларның уку елы башында Мәгариф район идарәсеннән рус дәреслекләрен сорап алулары, рус программаларын төзеп җибәрүләре дә бер кемдә дә сораулар кузгатмаган. Ата-аналар белән сөйләшү, аралашу, аңлату, күндерү, сорау, ялбару, өндәү эшендә дә бичара татар мәктәпләре ялгыз иде, яклаучысыз иде. Югыйсә, җил яңгыр тидермичә яшәтәсе иде дә бит. Юк шул, җисеменә, сыйфатына караганда саннар үтемлерәк, кадерлерәк икән. Управление образования да без татар мәктәбе дип барабыз. Ул нәрсә китергә мөмкин? Менә шулай күз буяу, алдалау, нәрсә китергә мөмкин? Менә шушы күз буяу шушы көнгә китерде инде безне. Если халык төптән алданып проблемасын күреп барса, аның чарасы да икенче булыр иде, нәтиҗәсе дә икенче булыр иде. Без бит ничек? Кеше зуррак кеше килә башлады, Себеркалабы ишек алсы бирә башлыйбыз диме? Красит итә башлыйбыз. Хәтта ул аның өчен түгел, ул килә дә китә. Без аны гел красит итеп себереп тора, үзебез өчен кирәк. Халык моны аңлап бетерми әле. Менә андый нәрсәгә действительно бик хаклы иттегез аны. Галочка дигән Европа барып чыгарган әйбер инде менә булар.
Бик аяныч. Аяныч, bu hali аны яшьләр аңлап бетермәй. Менә без инде элекке тәрбиядә үскәч, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабалар тәрбиясенә үлгәч, безгә бигрәк тә генә авыррак менә татар телен югалту. Шуңа күрә инде Алла теләсә биргән булса, дуалар кылырбыз, кылабыз. Әйтегез әле, менә чит ят кешеләрнең килеп шунда, монда үз шартларын итү, тудыру, алар өчен генә шартлар тудыру. Бу дөрес әйберме, юкмы? Менә ата-аналар киләләр дә, юк, минем балам русча гына укырга тиеш дип, бер-ике ата-ана гариза яза да, шап итеп мәктәпне ябып та куялар, татар мәктәбен. Бу әйбәт әйберме, яхшы, дөрес әйберме, юкмы? Менә монда бу чара дөрес түгел, бер яктан. Закон нигезендә ул үзенең правасын, кеше анда бит права имеш. Какой мәктәпкә инде. Икенче якның да шундый ук правасы бар бит. Правасы бар име. Фактически бүген бездә хөкүмәт дип әйтәсем килә. Үзе шушыны тигезләргә тиеш. Ул киресенчә. Безгә нәрсә килгән, белмәм нәрсә килгән. Халыкның күмәклеге яшәве хөкүмәткә файдалы түгелме, ул мин аңламыйм. Менә юкса бит инде татарчаны да русчаны белсә бит инде халыкның теле байлыгы баласыны кыгыл бит инде шу дагы уңышан киләчәгендә име. Ә монда нәрсә кәҗү. Менә миңа әйтәләр, иң беренче кем жалоба яза, шул хаклы. Хәтта ул кеше үзе гынаклы. Менә моны дөрес ул, менә мин моны практикада. Кем җитешә, шул хаклы, әйме? Вот менә шулай. Мин аны үземнең практикада уже таныдым, беләм дә мин шулай. Димәк, бүген менә шул татар җәмгыятенең хакын яклаучылар юк икән, әйме? Юк, бездә ничек дип әйтәм, бер кеше кычкырса, ни кычкыра инде дип предан басып торучылар бар. Мин кеше туры әйтүчән кеше минеме. Аны гына сорасагыз да. Күбрәк бу дөрес әйтә бит, но без моны яклыйга әле, кырына басыйга әле дип басырга теләүче кеше саны әз. Менә сез әйтәсез, әйме? Монда тудым, монда үстем дип, авыл үзгәрдеме? Авыл нык үзгәрде. Беренчедән аның кешеләр составы бик нык үзгәрде. Элекеге без белгән авыллар, апалар, әбиләр, бабайлар китеп бардылар. Алар урынына яшьләр килде. Но алар элекке без белгән кешеләр түгел. Сез бергә үскән кешеләр түгел. Ие. Зияратта жүргәндә дә мин белгән кешеләргә дә күбрәк икән дип әйтеп куям менә кайчагында. Бик күңелсез, бик моңсу манзара бу менә. Күптән инде, күптән ирек даулап, чатырларга байрак илгән юк. Тукай әйткән, татар йоклагандыр. Уянырмы бер чак, белгән юк. Күптән инде, күптән очрашкан юк. Үткәннәргә кире кайту юк. Хыяллардан кырган дәүләтендә батулла бар, әмма бату юк. Бу шагыйрь йөрәген еракка, тирәнгә, төпкә алып китә торган караңгылык. Шагыйрьнең сүзе күңел эчтәлеге, мәгънәсез, аңсыз заманнарга бердән-бер каршы тора алырдай чарасы. Һәр адымның, һәр алымның, һәр заманның үз әҗере. Халык күтәрә алырдай гына була күрсен. Кигән кием ничек туза, яшь гомер шулай уза дип үзгәләнеп җырлый халык. Бу җырның чын мәгънәсенә вакытлар узу белән генә инанасың. Узган яшь гомер кебек, татар милли мәгарифенең дә җанлы, өметле дәвре тарихка кереп бара кебек. Моның белән килешкәннәр үз дәлилләрен кәрт кебек ачып сала. Артык эш күтәргә, яңа көч-куәт алырга, Әлифнең таягын танып калырга халыкның җае калып барамысың? Һәр буын үзеннән соң ниндидер мөһим яңалык өстәргә тиеш кебек, һәм бу яңалык кешелек җәмгыятен алга этәрергә, искелектән, сукырлар чатабынудан өркеп, куркып, шүрләп яшәүдән кешелекне азат итәргә тиеш. Без бит 21 гасырда яңа технологияләр, гаҗәеп зур ачышлар, һәр хәрәкәттән мәгънә һәм тәм табып яшисе заманнарда икене икегә кушарга, дөресне ялганнан айырырга өйрәнмәдек. Тарихтан сабак алырдай да дәртебез юк. Бәндә сагышлый, Ходай багышлый, дия-дия, көн күрәсе генә кала.